В рамках курса «Читаем на татарском» продолжаем знакомить вас с мировой классикой на татарском языке. Этот текст вместе с нами можете читать на сайте azatlyk.org/ada. Медицина докторы Хәрби медицина хезмәтенең элекке табибы Джон Уотсон хатирәләреннән алып бастырылды. Беренче бүлек. Мистер Шерлок Холмс. 1878 елда мин Лондон университетында медицина докторы дәрәҗәсен алдым. Шуннан Хәтлига киттем һәм гаскәр хирурглары өчен махсус курста укыдым. Мине 5нче Нортамберлендта хирург ярдәмчесе итеп билгеләделәр. Ул вакытта Афган сугышы башланды. Сугыш күпләргә дан һәм мактау китерде, ләкин миңа ул бәхетсезлек һәм газап кына бирде. Мине үземнең бүлегемнән Беркшир полкына күчерделәр. Мейвендагы сугыш көнендә минем кулбашыма мылтык ядрәсе тиде, сөякне сындырды һәм умрау асты артериясендә эләктерде. Мине поездда Пешавардагы баш госпитальгә озаттылар. Анда мин әкренләп аякка баса башладым, әмма кырсак тифын эләктердем. Мин берничә айдан соң гына аңга килдем. Табиблар Англиягә кайтырга кирәк дип карар кылды. Англиядә минем дуслар да, туганнар да юк иде. Шуңа мин ирекле җил сыман идем. Һәр хәлдә көненә 11 шиллинг һәм 6 пенс кына сарыф итә алган кеше кадәр ирекле идем. Шундый шартларда мин әлбәттә Лондонга, бөтен ялкаулар җыела торган биек чүплеккә юнәлдем. Birazdan акча тагында кимеде. Мин яшәү рәвешемне үзгәртергә булдым. Шул ук көнне Бартс хастаханәсендә минем белән фельдшер булып эшләгән танышым Стэнфордны очраттым. "Нишләттегез сез үзегезне, Уотсон?" диде ул. "Йөзегез качкан бит." Шуннан соң мин аңа күргән маҗараларым турында кыскача гына сөйләдем. "Бишара", диде ул минем маҗараларым турында тыңлагач, "хәзер нишләргә уйлыйсыз инде?" "Яшәргә фатир эзлим инде", дип җавап бирдем мин. "Бик сәер әле бу", диде шул чак иптәшем. "Сез бүген миңа моны әйтүче икенче кеше." Беренчесе кем иде соң?" дип сорадым мин. "Хастаханәнең химия лабораториясендә эшли торган бер танышым. Бүген иртән генә зарланды. Ул яхшы фатир тапкан, әмма түләргә акчасы җитми. Шуңа бергә яшәргә кеше эзли икән. Мин бу хәбәргә бик сөендем." "Сез Шерлок Холмсны белмисез бит әле", диде Стэнфорд. "Мөгаен, сез аны иптәш буларак күрергә теләмәссез дә." "Нишләп? Ул үз идеяләренә бик бирелгән кеше. Әмма белүемчә, ул яхшы иптәш. Аңлавымча, булачак медикмы?" дидем мин. "Юк, аның чын максатларын мин белмим. Ул анатомияны яхшы өйрәнгән кеше, һәм ул бик яхшы химик. Әмма ул медицинаны беркайчан да системалы рәвештә укымаган. Ул фәнне сәер итеп өйрәнә. Аның башында бер караганда файдасыз, ләкин профессорларны шаккатырырлык бик күп мәгълүмат җыелган." "Ә сез аның максатлары турында беркайчан да сорамадыгызмы?" дидем мин. "Юк, ул кешедән җаваплар алу җиңел түгел. Шулай да кәефе булганда сүзен туктатып булмый. Димәк, миңа аның белән очрашырга кирәк", дидем мин аңа. "Мин тыныч холыклы кеше белән яшәр идем. Артык шау-шуга түзә алмыйм әле мин. Терелеп бетмәдем. Әфганстанда күргәннәрем үлгәнче җитәрлек булды. Бу дустыгыз белән ничек очраша алам?" "Ул лабораториядәдер", дип җавап бирде иптәшем. "Я атналар буена күренми, я шунда иртәдән кичкә кадәр эшли. Теләсәгез, төштән соң бергә шунда бара алабыз." Төштән соң Стэнфорд белән хастаханәгә юл тоттык. "Аның белән килешә алмасагыз, мине гаепләмәгез инде", диде ул. "Минемчә, Холмсның фән белән чирләве аны җансыз иткән. Ул бердә шикләнмичә, яңа ачылган үсемлек алкалоидыннан бер дозаны дустына салырга мөмкин. Юк, явыз нияттән түгел, бары аның эффектлары турында төгәл мәгълүмат белер өчен генә. Дөрес, ул аны үзенә дә салыр иде, дип уйлыйм. Ул тикшерелгән һәм төгәл булмаган белем өчен җанын бирергә әзер. Бик яхшы бит инде." "Әйе, әмма ул таяк белән моргтагы гәүдәләрне кыйный." "Мәйтләрне кыйныймы ни?" "Әйе, үлгәннән соң тәндә күгәргән урыннан чыгуын тикшерер өчен. Моны үз күзләрем белән күрдем." "Һәм сез аны медик түгел дисезме?" "Юк, аның нәрсә өйрәнгәнен Алла гына беләдер. Хәзер үзегез күрерсез һәм хәл итәрсез." Без хастаханәнең бер бүлмәсенә кердек.
Бу биек түшәмле бүлмәдә киштәләрдә саны билгесез шешәләр һәм савытлар бар иде. Киң һәм тәбәнәк өстәлләргә күп эре тортылар, пробиркалар һәм бензин лампалары куелган. Бүлмәдә бер студент кына бар иде. Ул үз эшенә чумган. Ул безне күрде дә, мин таптым аны дип кычкырды. Алтын шахтасы тапса да шулкадәр сөенмәс иде бу кеше. Доктор Уотсон, бу Шерлок Холмс, диде Стэнфорд. Ничек хәлләрегез, диде ул. Сез Әфганстанда булгансыз ахыры. Ничек белдегез, дип сорадым мин гаҗәпләнеп. Ансы мөһим түгел, диде ул көлеп. Гемоглобин менә нәрсә мөһим. Бу ачышымның әһәмиятен аңлыйсыздыр бит. Химия күзлегеннән кызык, дип җавап бирдем мин. Әмма практик яктан, сез нәрсә? Бу бит хукукый медицина өчен соңгы елларда иң файдалы ачыш булачак. Күрмисезмени? Ул кан эзләрен төгәл һәм бер шиксез табып күрсәтә ала. Кая килегез әле? Ул түземсезлек белән мине пальто җиңеннән тартты. Бераз яңа кан алыйк әле, диде ул һәм озын энә белән бармагын тиште. Хәзер мин бу кан тамчыларын 1 литр суга салам. Күрәсезме, су чистасыман. Миллион су тамчысына 1 кан тамчысы туры килә. Шулай да мин сезгә ант итәм, без гемоглобинга хас реакцияны күзәтәбез. Ул савытка берничә ак кристалл салды. Аннары ниндидер төссез сыйыклык өстәде. Шул мизгелдә су караңгы кызыл төскә керде. Савытның төбендә Коръән төстә утырма барлыкка килде. Ха, ул яңа уенчык бүләк иткән бала сыман сөенде, кулларын чаба-чаба килә башлады. Ни уйлыйсыз? Бу бик төгәл тест бугай, дидем мин. Искиткеч. Элеккеге гвоякум тесты үзе артык озын, үзе төгәл дә түгел. Бу реактив яңа канны да, кипкән канны да күрсәтә. Аны элегрәк уйлап тапкан булсалар, хәзер иректә булган йөзләгән кеше җинаятләре өчен җәзаланган булыр иде. Шулай шул, дип мыгырдадым мин. Җинаятләрне тикшергәндә гел шушы мәсьәләгә килеп төртеләләр. Җинаяттан соң берничә ай узгач кына киемнәрендә Коръән таплар күрәләр. Нәрсә бу? Кан табымы, әллә пычрак, күгәрәк, җимеш суымы? Бу сорауга күп белгечләр җавап таба алмый. Нишләп таба алмыйлармы? Чөнки ышанычлы тест юк иде. Хәзер Шерлок Холмсның тесты бар. Моннан соң бер авырлык та булмаячак. Ул кулын йөрәккә куйды, башын иде. Әйтерсең, хыялында аңа алкышлаган халыкка җавап бирде. Димәк, сезне котларга мөмкин, дидем мин, аның энтузиазмына чыннан да сокланып. Былтыр Франкфуртта фон Бишофның эшен карадылар. Минем тест булса, аны асырлар иде. Брэдфордта Мейсон, аннары атаклы Мюллер, Монпельеда Лефевр һәм Яңа Орлеанда Самсонда. Бу реактивның файдасы була торган дистәләгән очракны әйтә алам, диде Шерлок Холмс һәм бармагындагы кечкенә яраны пластир белән каплады. Миңа сак булырга кирәк, дип дәвам итте ул елмаеп. Агулар белән эш итәм бит. Ул кулын күрсәтте. Кул төрле пластир кисәкләре белән капланган һәм көчле кислоталардан тапланган иде. Минем дустым яшәргә фатир эзли, дип сүзгә Стэнфорд кушылды. Бәлки сез бергә яши алырсыз, дип уйладым. Мин Бейкер-стритта бер урын таптым, диде ул. Ул безгә бик тә туры киләчәк. Көчле тәмәке исенә каршы түгелсездер бит. Мин үзем гел карап тәмәкесен тартам, дип җавап бирдем мин. Анысы әйбәт. Мин гадәттә төрле химикатлар саклыйм, вакыт-вакыт тәҗрибәләр үткәрәм. Машауламасмы? Һич кенә дә. Карыйга әле тагын нинди кимчелекләрем барсың. Кайвакыт мин көннәр буе авыз да ачмаска мөмкинмен. Мондый чакта мине ачулы дип уйламагыз. Үземне генә калдырыгыз. Сезнең нинди серләрегез бар? Бергә яши башлаганчы, бер-беребезнең иң начар якларын белсәк яхшырак булыр. Бу сорау алу мине бераз көлдерде. Минем бульдог кешегем бар, дидем мин. Һәм мин тавыш һәм шау-шуга түзә алмыйм, чөнки нервларым бик какшаган. Мин йокыдан бик соң тора алам, һәм мин бик ялгау кеше. Сәламәт чагымда башка кимчелекләрем дә була, ләкин булары хәзергә иң әһәмиятлеләре. Скрипкада уйнау шау-шуга керәме, дип сорады ул борчылып. Уйнаучыдан тора, дип җавап бирдем мин. Скрипкада яхшы уйнасалар, бу илаһи тавыш була. Начар уйнасалар, алайса әйбәт, дип көлеп җибәрде ул. Барында хәлиттек сыман, әгәр бүлмәләр сезгә ошаса инде. Аларны качан карый алырбыз икән? Иртәгә төштә минем янга килегез, һәм без бергә барырбыз. Ярар, төгәл 12дә алайса, дидем мин һәм аның кулын кыстым. Без аны химикатлар белән калдырдык. Әфганстаннан кайтканымны ул ничек белде икән, дип сорадым мин Стэнфордтан. Иптәшем бик серле генә елмайды.
Бу аның кичкенә генә сәерлеге, диде ул. Күпләр аның ничек барысын да шулай шиша алуын белергә бик тели. О, бу әле сермени, дидем мин, кулларымны ышкып. Бик кызык икән бу. Таныштырганыгыз өчен зур рәхмәт. Беләсез бит инде, кешелекне өйрәнер өчен кешене өйрәндиләр. Димәк, сез аны өйрәнергә тиеш инде, диде Стэнфорд сабулашып. Ул шымарган таш бит инде. Сез аны өйрәнгәнче, ул сезнең бөтен серегезне белер. Исән-сау булыгыз. Сау булыгыз, дип хушлаштым мин һәм кунакханәгә ашыктым. Яңа танышым чыннан да кызыклы иде. Интересно, правда? Сейчас предлагаю вам проверить, насколько хорошо вы поняли текст, и повторим основную лексику. Небольшой тест по содержанию ключевым фразам у нас на сайте azatlyk.org/ada. Также подписывайтесь на наши соцсети. Мы есть в ВКонтакте, в Телеграме и в Инстаграме. Скоро больше встретимся на следующей неделе. Все, булас.